Хәерле сәгатьтә Илеш игенчеләре. Бүген изге җомга көнне районыбызның 100 кашы булган Урожай токымчылык заводы уңганнары көр күңел белән беренчеләрдән булып язгы чәчү эшләрен башлап җибәрде. Бүгенге көндә биредә механизаторлар тырышлыгы белән басуларда 7500 гектарда дым каплату, 1800 гектарда күп еллык үләннәрне, 550 гектарда кышкы будайны тукландырып тырматуны тамамлап, хуҗалык уңганнары Исанбай авылы янындагы 100 гектарлы басуга арпа культурасын чәчүгә төште. Быелгы чәчүгә 3100 гектарда сабан будайы чәчеләчәк, 2130 гектарда арпа, 1100 гектарда борчак һәм 273 гектарда күп еллык үләннәрне чәчәчәкбез. Чәчү эшләре җирне яраткан, үз эшенә җаваплы, намус белән караган уңган механизаторларга, Анатолий Калитовка, Флюс Шейх Мурзинга, Инсаф Исламовка, Артур Латыповка ышанып тапшырылган. Алар куәтле К700, Джон Дир техникаларны заманча чәчү комплексларын тагып, җир куенына чәчү урлыкларын сала башлады. 2006-дан бері эшләймен шу техникада, Джон Дир тракторында. Нинди эшләр башкарырга туры килде? Нидән дә шул. Чәчүдә лә, дискованиедә йөрибез. Эш белән канәгать? Эш белән канәгать, әйбәт, нормально, бөтен өйдә условия әйбәт. Орлык һәм минерал ашламаны ташу тырыш водительләргә, Илшат Шәрифҗановка һәм Иршат Дәүләтовка ышанып тапшырылган. Кыр эшләрендә тир түккән басу батырларына 3 тапкыр җылы аш, дәртләндерү чаралары каралган. Әйе, җиргә тамчылап, яңгыр явып алуга карамастан, урожайлар 1 минутка туктап тормыйча, изге эшләрен эшләүләрен дәвам иттеләр. Чөнки бер көн елны туйдыра дигән сүзләрне истә тотып, һәр сәгатьнең, һәр минутның кадерен белеп эшли беләләр урожай хуҗалыгында. Инде алдагы көннәрдә вакытында яңгыр явып, вакытында кояш чыгып, күпме тир, күпме көч түгеп үстергән игеннәребез мул уңыш белән сөендер дип, тулы ышаныч белән өметләнеп калабыз. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.